Екатерина İkinci Gali Janapları. Ufa hem sınır general gubernatörlarına buyuran. Ufa gubernasına 8 iyaz kireşe. Sani, Ufa, Biz, Belebel, Böbelmen, Doğuruslan, Stabilitama, Şilebe, Minzele. Bugünden sanalgan iyazlarını şehir deyip ağa bildirge. 29 dekabr 1781 yıl. Екатерина II. Тіллеріңіз бір, dinleriniz bir, yılalarınızdan, ғұрып-ғадеттеріңізді сақлап, матур етіп, бірге тыныш yaşayınız. Bu benim əminim, esingizге düşürüp, 1781 yılının 29 dekabrinden Minzele'ye şehir statusu verilir. Minzele şehri. Bizim tiyatrımızın uyuşlarına bu yıl 85 yıllık юбилейimizni koşallarımız noyabrda zorlab bayram edecekmiz. Tahminimden siz şuşu dahi tarihi binada basıp durasız. Bugün binamızga, bu yıl binamızga %25 yıl. Rayonumuz başlığı Oydar Faslakıviç isiminden, şahsen özümden, avtomarafonda qatnaşuşa barşağızga da uğuşlar tilim. Maqsadımızga erişişimizni mana shunday mattur xiyolimiz turmushga oshsin deb tilayman. Barig'izga da sog'lik, salomatlik, emin turmushlar. Программалар әзірленіп үлгенсіз, біздің хөрмәтлек көтөрүбүз үшін башалуу сизге зор рахмат. Әлбәттә, Топ-медиа акционерлык җәмгыяте исеменнән, Китап радиосы исеменнән сезгә рәхмәтләребезне әйтәбез, кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Китап медиа радиосы белән театр безнең бик тыгыз бәйләнештә, чөнки тыңлап караганыгыз булса, без монда әсәрләрне, менә актерлар сезне чакырып калабыз, рәхмәт итегез. Шагыйрьләр, прозаларны инде безнең үзебезнең актерлар, актрисалар башкара. Бүгенге программага килгәндә, Китап радиосы булгач, Китап радиосы музыка һәм проза, шагыйрьләр дигән аңлата шуңа бүгенге безнең программабызда шагыйрьләрдән һәм җырлардан торачак. Рәсәйдә беренче татар каверлар төркеме, Минказов төркеме, сезгә инде сез белгән, без белгән танышырларны бүләк итеп алып килде. Шуңа күрә Ильяс Минказовны каршы алыгыз. Минказов белән сезнең алкышларыңызда. Gözleri sil üzerinde,
Кайсы кояшыдыр. Җилегемә кадәр үткән. Дошман миңа йөрәк яраларга якын күргән дуслар җитәрлек. Күңел кыясында хыялларны канаттым мин канат очларым. Үзем үзгәрмим дөнья белән. Үзгәртерсең мине пашам. Эльмира Җәлилова. Дуслар, киләсе шигырьләреннән күп сөйләп торасы килми. Бу шигырь барыгызга да таныштыр һәм барыгызны да балачакка алып кайтса, мин бик бәхетле булачак. Үзгәрешсез үтә еллар, көннәрем дә төннәр катыш. Исертерлек бер кемем юк. Аек кеш, яшәеш. Тәрәздә кыш, урам, ташлар. Үткәннәр дә тоташ карар. Атлап йөри торгач тормыш, олы юлдарының караңгы. Күнегелгән булсын кирәк. Йөргән юллар кыштай салкын. Каралтырга ашыгабыз, сафлыгын без акканнарны. Офыкларга йөгергәндә, китап артка ясыймады. Яздан исә салмак җилләр, ә мин кышта калдым. Ренат Хаясташа. Thank you.
сразу язып қоймасаң, ол нешек келе шой кетемін. Шуңа көрі сізге енді мұны әр дайым келген илхамдарыңызды шушыда түшіріп, біздің тағында матур премьералар бәрін сүйіндіріп кешірек yapsın. Һәм менә бик нык шатландырды инде безне Екатерина Әби патша, безнең шундый матур уйнадыгыз. Үзенең масканы таттым, ләкин сезгә бирәм. Бүгенге көндә телефоннан да күбрәк искә ала торган, телефоннан да күбрәк кулланыла торган предмет, ул маска. Масканы әйдә бирик менә безнең операторым да үләп итә төшереп торды. Операторга гел кирәк ул белән мин. Үзенең шовай дип система чаптым. Татмедиа тамгасы белән. Менә безнең башкарма комитетдан җитәкчелек Татмедиа тамгасы. Гадәттә бит дәүләт эшчәнләре гербның бер ягында Татмедиада булса, лайм. Һәм безнең браслетлар, Башкортстанга дигән браслетлар бит һәм барып җитми булган. Так, браслетларны кемнәргә бирәләр? Сәлтегезне. Bizim aktarlarına gitmek. Бөтенесенә бирәсез. Сразу бирәсез. Әйдәгез. Екатерина заманында мондый браслетлар булганмы? Кем белә? Имре ел вакытта, минем вакытта. Заказа киткәнем менә. Бирегез дә сезгә дә бир. Sizga bir soru. Şöyle dostum yaşlı, onlar beş yaşlı. Kitaplar söyleyebilirsin. Onlar bize. Dolgun bilen koşultası telefondan sonra yüklep koya alasız. Yani Instagram'dan koşultasına Mingazov tabi götürümü özünüz görüp durasız. Bu resiyle birinci Türk'üm mutluyum. Şöyle birlikte onların Instagram'da yazılıp, korap. Hamide kitap radyosundan kırık birge bu Tatar tili soqlov. Bizim kıyıqlamız bir şöyle bir Tatar tili soqlov. Tatar tili için xizmet koyup. Birge bu birden var zor rahmet.